Зөлфирәгә игътибар итәсе килә, беләсезме ни өчен? Чөнки Зөлфирә әлеге минутларда яланай утыра. Мин дөресен әйткәндә туфлиларымны алып килгән, монда бу студияга туфли киеп керергә ярамый дип әйттеләр. Носкишан кермәдем инде, чөнки минем кушаматым да ялан тәпи. Дөресен әйткәндә, шуңа күрә рәхәтләнеп, үз киемчә үземчә утырыйм әле, ярый. Нәрсә, аяк сулый рәхәт иш, үзебез шәйме, гади. Мин авылда да өйдә дә генә шулай ялан тәпи йөрергә яратам. Ни өчен шундый кушамат бирделәр? Мәхүбәби булган, минем әтиемнең дәвәнисе булып чыга инде бу. Һәм ул бик усал. Әмма шундый яман, шундый катык тавышлы хатын-кыз булган, ул бик матур җырлый торган булган. Аның җырлавын ире яратты. Аның җырлавын ире яратмаганда түгел, көнләшкән аның безнең әтинең бабае инде. Җырлавын теләмәгән. Алмаз бу тарихны яхшырак белә бугай. Мин инде хәбуталта беттем. Шулай клубта бәйрәм вакытында, менә шулай яңа ел вакыты булган бу. Ире өеннән чыгармаган, җырларга җибәрмәгән, шуңа күрә Ул тәрәзәдән чыгып китеп, яланай килеш йөгереп барган клубка чыгып барып җырлаган. Беләсезме, ялан тәпи клубта сәхнәдә